Мында шан турасы юк. Үзе килеп тотып карый да. Шунда уже ул белә, бабалары ничек яшәгән аны. Сез менә бу өйгә кергәчтен кешеләр менә әле генә кеше чыгып киткәндә килеп керерләр кебек тоела дип безнең монда карарга килгән туристларыбыз шулай сөйлиләр. Олырак яшьтәге апаларыбыз үз өемә кайттым. Хәзер кайсысы балаларында тора, кайсының өен сатканнар. Менә бер апабыз олы яшьтә 80 яшьлек апабыз ана шул самавыр кырына утырды. Күз яшьләре тамай инде. Елай, чын-чынлап елай. Балалары 2-3 тапкыр кирделәр. Әни әйдә чык инде. Әни әйдә инде. Юк, менә утырган, мин үз өемә кайткан кебек дип. Менә чын барлыкка кайтып керәләр алар. Хәзер балалар икмәкнең ничек, кайда үскәнен белмәйләр. Шуңа күрә алар менә икмәкне күреп, менә шушы капчыгым тулые, ул тулые хәзер менә бетте. Тагы китереп куясың бар. Балалар үзләре салып шушы будайны. Менә элек ничек үткәргәннәр әбиләребез, бабайларыбыз. Шушыны әйләндереп, менә шушыны әйләндереп. Бу тегермән җирнәбә дип атала. Кул тегермәне алар үзләре үткәреп, ярып шушыны иләк аркылы үткәреп, чып-чын он дип, менә шушыны чып-чын он дип кайсы балалар инде капчыклар сорап, савытлар сорап, мин аларга биреп җибәрәм. Алар инде өйгә әнибезгә, әтибезгә күрсәтәбез диләр.